إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез, тыйганнарыннан тыелыгыз. Тақвалыктан башка Аллаһның рәхмәте юк. Тақвалыктан башка Аллаһның магфираты, гынахларыбызның кичерелүе юк. Тақвалыктан башка дөньяда да, ахирәттә дә бәхет юктыр. Адәм баласын башкалардан үстен итүче бер сыйфат Аллаһының аңа биргән зихене, Аллаһының аңа биргән акылы. Раббыбыз кешенең акылын иң затлы хәзинәләрнең, иң кыйммәтле байлыкларның берсе булган гыйлемне саклый торган сандык итте. Гыйлем мәгърифәт аша. Кеше акылсыз хайваннардан гына түгел, җиннәрдән гына түгел, хәтта хөрмәтле фәрештәләрдән дә үзенең гыйлеме сәбәпле үстенрәк булырга мөмкин. Һәм нәкъ гыйлеме сәбәпле, мәгърифәте сәбәпле Аллаһ Тәгалә бөтен фәрештәләргә атабыз Адәм каршында баш ияргә боерды. Һәм Коръәннең иңә башлаган иң беренче аятлары да безне нәрсәгә чакырды? Иң элек кулыбызга каләм алып, гыйлем алырга, ягъни мәгърифәткә чакырды. Иқра диде Аллаһ Тәгалә. Укы диде. Фәрештә килеп, сөйкле пәйгамбәребезгә беренче аятны әйтте. Укы диде. Пәйгамбәребез мин укый алмыйм диде. Укы диде. Мин укый белмим диде. Иқра бисми раббикаллази халак. Сине юктан бар итүче Раббыңның исеме белән укы. Халакал инсана мин алак. Аллаһ кешене бер тамчыдан юктан бар кылды. Иқра, укы. Ва раббукал акрам, һәм бел, укып бел Раббыңның нинди юмарт икәнен. Аллази аллама бил калам. Аллаһ калам белән сиңа гыйлем бирде. Гыйлем өйрәтте. Алламал инсана ма лам я'лам. Һәм Аллаһ кешегә белмәгән нәрсәләрен белергә насип итте. Бу Алак сүрәсенең беренче 5 аятыдыр. Шуңа күрә иң беренче укы дигән сүзне Аллаһ әйтте. Һәм аны фәрештә алып төшеп пәйгамбәребезгә тапшырды. Бу Ленин бабай әйткән сүзләр түгел, җәмәгать. Ул аны шуннан гына алып әйткәндер. Моннан 1400 ел элек сөйкле пәйгамбәребез җир өстеннән гыйлем байрагын, мәгърифәт байрагын күтәрде һәм гомеренең соңгы мизгеленә кадәр гыйлем өчен көрәште. Ул җыелган һәрбер җыелыш, ул ясаган һәрбер очрашу, ул гыйлем мәҗлисенә әверелә иде. Хәтта сугыш вакытларында мөселманнар дошманнардан әсир пленный алсалар, шул әсир пленныйлар арасында гыйлемле кешеләр булса, пәйгамбәребез әйтә иде: "Бирегез 2 укый белмәгән мөселманны өйрәтсен укырга, язарга, һәм аны азат итегез", дип әйтә иде. Шулай иттереп, хәтта пленныйларга дагы устаз иттереп алдырып, мөселманнарның наданлыгын юкка чыгарга тырышты сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ә бит җәмәгать карасак, 100 ел элек кенә, узган гасырның башында гына
Күпме халыклар, күпме милләтләр, дәүләтләр әле кулларына каләм тотып яза да белмәгәннәр. Айлар буе юынмаганнар. Уйлап карагыз, моннан 1400 ел элек Гарәп ярымутравы, Арабский полуостров, Пәйгамбәребез каршыларына гарәпләрне җыеп укырга язырга өйрәтте. Кимендә бер мәртәбә сез юынырга тиеш диде, көненә 5 мәртәбә тәһарәт алырга тиеш диде. Борыныгызны сул бармакка сеңгерергә диде. Авызыгызга суны уң кул белән алырга, уң кул белән исәнләшергә диде. Менә бу җәмәгать 7нче гасырда интеллигенция тәрбияләде. Цивилизацияны тәрбияләде. Мөхәммәд Мәхдиевнең урынышмакта булсын, язмаларында шунда юл бар, татарларда интеллигенция бармы дигән совет чоры турында яза. Һәм ул шунда бик кызык сүз әйтә. Бездә ди университетта профессор ди. Башта остановкада торганда бармагына ди маңкасын сеңгерә ди. Аннан сине күргәч килеп сиңа сәлам бирергә кулын суза ди. Ул бездә дә юк андый әдәп. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям гарәпләрне җыеп өйрәткән һәм безгә калдырган. Шуңа күрә гыйлем кешене зурлый. Гыйлем кешене хөрмәтле дәрәҗәле итә. Һәм ислам алып килгән мәгърифәт ул дини кагыйдәләр белән генә, гыйбадәт гыйлемнәре белән генә шикләнмәгән бер кашанда. Кайбер кешеләр исламдагы гыйлем ул шаригать кануннары, акыйда, фикъ, тәфсир, Коръан, тәҗвид, хадис кенә дип уйлыйлар. Юк җәмәгать. Ислам дине ул күп кенә диннәрдән аермалы буларак гыйлемне дини һәм дөньявыйга аермаган. Бу гыйлем дини, бу дөньявый монсы кирәкми дип әйтмәгән. Ислам фәнне бер кашан да җимермәгән. Һәм кайбер галимнәр ислам дин гыйлемне җимергән, наука фәнне җимергән дип әйтә икән, ул галимнәр надан, алар диннең дә хәрефендә белмиләр, дин тарихын укымаганнар. Ислам һәрвакыт фәннең үсешен, фән өлкәсендә булган ачышларны хуплап килде. Һәм фән галимнәрен утларга салып яндырмады. Фән галимнәрен сихерчеләр, күрәзәчеләр дип, знахарлар дип, табибларны юкка чыгармады. Ислам фән белән көрәшмәде. Шуңа күрә математиканың нигезендә ислам тора. Физика, физия, аның нигезендә ислам тора. Астрономия, әллә кашан биткән иде инде. Совет китапларында укыйдык без аны мәктәптә. Астрономия биткән булыр иде, әгәр дә мөселманнар булмаса. Мөселманнар саклап калды астрономияны. Тиб, медицинаның нигезендә күпме ачышлар башта мөселманнар ясады. Без аны беләбез. Ул алар бөтенесе дә тарихта калды. Шулай бит. Һәм җәмәгать хәтта без куллана торган цифр гарәп сүзе. Арабский цифры дип килә алар. Без язган 1 2 3 арабский цифр. Аны бөтен дөнья таный. Шулай бит. 0 0 0 дигән сүз буш. Һәм шулай ук алгебра, ул гарәп сүзе алҗабра, тутыру, камилләштерү, арттырудан килгән. Һәм мондый мисаллар җәмәгать, моны күп әйтергә була. Ни өчен булар безнең сүзләргә, терминологиягә якын? Чөнки нигезендә ислам, мөселманнар торган. Һәм без беләбез җәмәгать, җирдә нинди генә дәүләт яшәсә дә ул үзенең конституциясын ясый. Оешма төзелсә, устав ясый. Аллаһы Тәгаләнең галәме дә устав белән яши. Һәм менә шушы яшәгән галәм, шушы кагыйдәләрне өйрәнү, галәм кагыйдәләрен өйрәнү, тәҗвид кагыйдәләрен генә түгел, фикъ кагыйдәләрен генә түгел, менә шушы галәмнең яшәү кагыйдәләрен өйрәнү, ул да әҗр савап булып тора. Ул ачышлар кешеләрнең тормышын җиңеләйтә. Ул гыйлемнәр, ул медицинада булган ачышлар кешеләрнең гомерләрен сакларга, авыруларын даваларга ярдәм итә. Шуңа күрә мөселман кешесе җиңсезганып, шушы эзләнүләргә керешсә, Аллаһ ризалыгы өчен ул гыйбадәт әҗрен ала. Кемдер төннәр буе тәһаҗҗүд укып савап җыйса, кемдер китапханәдә том-том китаплар укып әҗр савап җыярга мөмкин. Әйе, безгә аны Аллаһ кануннары дип әйтмиләр, законы природы диләр. Законы физики диләр. Алар барысы да Аллаһ куйган, Аллаһның законнары булып тора. Аллаһ аларга нигез салучыдыр. Һәм менә бу кагыйдәләрне өйрәнү, белү дә безне Аллаһыдан ерагайтырга түгел, киресенчә Аллаһка якынайтырга тиеш. Аллаһы Тәгалә Коръәндә күзләрегезне бәйләгез, телләрегезне бәйләгез, колакларыгызны томалагыз, акылларыгызны сүндерегез дә
акылсыз томана булып, сукыр булып яшәгез димәде. Киресенчә, ачыгыз Коръәнне. Аллаһ Тәгалә әйтә, күрмисезмени соң сез? Неужели вы не видите? Карасын әле кеше, и пусть посмотрит человек ди. Күзәтегез әле ди. Понаблюдайте ди. Нәрсә турында? Ай, кояш турында әйтә, җир, күкләр турында, болытлар турында әйтә, агачлар турында, хайваннар турында әйтә. Һәм Коръән безне акыл, зиһен кебек зур байлыгыбызны дөрес итеп кулланырга чакыра. Шуңа күрә күп аятларның башы, карагыз, күрегез, уйлагыз дип чыкса, күп аятларның ахырында нәрсә дип килә? Бәлки сез уйланырсыз, бәлки сез акылыгызга килерсез. Әлеге аятларда акыл ияләре өчен гыйбрәт бар дип һәм башка шундый мисаллар бардыр. Әйе җәмәгать. Аллаһ каршында иң яман кешеләр кемнәр? Аларның күзләре бар, ләкин алар сукыр. Аларның колаклары сәламәт, ләкин шукрак, ишетми. Акыллары бар, ләкин аңнары юк. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Лахум кулуб ла яфкахуна бихади." Бар аларның йөрәкләре, акыллары, ләкин ул акыллары эшләми ди. Юк, ул акылларының файдасы ди. "Ва лахум а'юн ла юбсируна биха." Аларның бар күзләре ди, ләкин сукыр ул күзләр ди. Алар күрмиләр ди хакыйкатьне. "Ва лахум а'зан", колаклары да бар ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Колак та бирдем ди. Ла ясмагуна биха", ләкин ул колаклары белән ишетмиләр ди. "Улаика кал ан'ам" ди. Алар тирлек кебек ди, хайван кебек ди. "Балхум адал", әле хайваннан да ерак адашуда ди. Бу Әл-Әгъраф сүрәсе 179-нчы аят. Шуңа күрә ислам безнең акылларыбызны сүндерми, ул аны киресенчә дөрес итеп кулланырга өйрәтә. Һәрбер гыйлем кешенең тормышын зиннәтләү, аны бәхетле итү өчен килә. Әгәр дә берәр төрле гыйлем, берәр төрле фән, наука, әгәр дә кешенең тормышын төзекләндерү, матурлау урынына җимерә башласа, бу гыйлем хәерсез гыйлемгә әйләнә. Файдасыз гыйлемгә әйләнә. Һәм бу гыйлемне алу, әҗр савап булса тегесе файдалысы, ә монысын алу зур гынахка әйләнеп кала. Раббыбыз рәхимле, ул безне зарарлы нәрсәләрдән үзе саклый. Карагыз, уйлап карагыз, кеше информацияны ничек кабул итә? Күзләр аша, колак белән ишетә, борын белән килә ниндидер мәгълүмат, монда яна, монда көя нәрсәдер, кабел карага кирәк. Акыл белән эшкәртә, кулы белән капшый. Карагыз, Аллаһ Тәгаләнең хикмәте, әгәр дә сиңа киләсе гыйлем файдасыз булса, Аллаһ Тәгалә шушы ишекләрне ябырга куша. Тизрәк ябыгыз ди. Файдасыз әйбер килә ди. Яки бездән дә сорап тормыйчы, үзе ябып куя. Карагыз күзләрне. Бик күп информация күз аша килә. Бик күп мәгълүмат, ләкин безгә киләсе информация файда урынына зыян китерә башласа, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Күзегезне йомыгыз ди. Шит хатыннарның матурлыгын карап сокланмагыз ди. Гаурат күрсәгез, ягудду мин абсарихим ди. Пускай опускает свои зворы ди. Яп ишегеңне, форточкаңны яп, начар ис килә. Чөнки бу информация сиңа зыян китерә. Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Ук синең күз карашың аша йөрәгеңә кадала, агу керә. Син ул шит хатынны күреп тәэсирләнәсең һәм синең йөрәгеңә фитнә керә. Нәрсә диде? Күзеңне төшер диде. Күзеңне йом диде. Чөнки файда урынына зыян килә. Кай вакыт Аллаһ бездән сорап тормыйчы да күзләрне ябып куя. Без яшәгән җирдә без генә түгел җәмәгать, фәрештәләр яши. Бик күп җиннәр яши. Күз алыгызга китерегез. Әгәр дә Аллаһ күзләребезгә һәрбер җинне күрергә насыйп итсә, без саташып бетәр идек. Без шашып бетәр идек, монда җин, тигендә җин. Без яши алмас идек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә радионың волналарын, дулкыннарын кайбер дулкыннардан сүндергән кебек рацияда. Кирәкми аны ишетергә. Аллаһ Тәгалә күздә сүндерде дә куйды. Җиннәр бармы? Бар. Без иман китердек, җиннәр бар дип. Җиннәр юк дигән кеше кафир була. Ләкин без җиннәрне күрмибез. Әлхәмдүлилләһ, күрмибез. Фәрештәләр бармы? Бар, ләкин без аларны күрмибез. Күрсәк, безнең тормышыбыз күпкә уңайсыз булыр иде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кайбер мәгълүматлардан үзе сүндереп куйды. Шулай ук дин галимнәре түгел, фән галимнәре нәрсә ди? Оказывается, кешедә бик күп бактериялар бар. Кешенең авызында гына 300 мең бактерия бар.
Аузың ашып, күзгіге қарап, шул бактерияларны көрсәң, қорқуыңнан өлесің. Яки қайтқаш, хатыныңның бір алдынан моторым 300.000 бактериян кышкырып тора миңа, бар юып кел аузың дип әйтер идем. Әлхамдулилла, без аны күрмибез. Аллаһы Тәгалә хикмәт иясе. Чөнки ул бактерияларны кайбер кеше уйлый, аларны үтерергә кирәк ди, аның күбесе кирәк. Ул бактерия булмаса син үләсең. Ләкин Аллаһ аларны күрсәтми безгә. Без аларны юк дип яшибез. Алар үз эшләрен эшлиләр, ризыкны эшкәртәләр, сине ниндидер авырулардан сакланырга сиңа мөмкинлек бирәләр. Менә шуңа күрә Аллаһ күзләрне кирәкмәгән әйбердән үзе сүндереп куя. Шулай ук колак. Ишетү аша безгә бик күп мәгълүмат килә, ләкин килде информация, кычкырып тора, кирпич, красный, ярамый киргә, нишләргә? Гайбәт, ялган, ниндидер кирәкмәгән әйбер. Аллаһ Тәгаләнең илчесе нәрсә диде? Гайбәт сөйләүче белән гайбәтне тыңлаучы икесе дә бер ди. Менә сиңа килә информация кирәкмәгән, булды, кит, тор да кит, яки әйт. Җегетләр, кызлар, монда гайбәт, ярамый гайбәт сөйләргә. Булды, нәрсә эшли? Колагыңны яп ди. Яп колагыңны ди, ярамый бу мәгълүмат. Ә кайбер әйберләрдән күз кебек. Аллаһ бездән сорап та тормады. Колакны үзе ябып куйды. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе бар. Кабердә кешене газаплыйлар. Һәм шушы газапка ул шул кадәр кычкыра ди, хадис. Аны бүтән дөнья ишетә ди, кешеләрдән һәм җиннәрдән башка ди. Аллаһы Тәгалә кешеләрне һәм җиннәрне сүндереп куйды колакларын. Алар ишетмиләр. Ни өчен ишетмиләр? Әгәр дә без ишетсәк, кемдер уйлар, ох, ишетсәк, бүтәнебез иманга килер идек дип, минем имансыз абыем да намазга басыр иде. Без бүтәнебез акылдан шашып бетәр идек ди. Зираттагы һәрбер кешенең газаплануына. Шуңа күрә Аллаһ нишләтте? Сүндереп куйды. Авылда әлеге әйтәләр иде бабайлар. Атның ише катса, аны зират кырнап паралар иде. Шуннан соң ише китә иде ди. Мин шуны уйладым берсендә. Каралы, димәк бит ул куркудан китергә мөмкин. Чөнки пәйгамбәребез дә атта барганда аты сикерде. Шулаймы? Сикерде хадистә. Һәм пәйгамбәребез әйтте, бу каберләрдә газап диде. Бу ике кабердә газап диде. Хайваннар ишетә, кошлар ишетә. Аларга ул Аллаһ зыян китерми. Ә без ишетсәк, біз үләбез, біз ышкынабыз акылдан. Шуңа күрә Аллаһ нишләде? Информацияны ябып куйды. Колакларыбызны да кирәк җирдә генә Аллаһ Тәгалә ача. Шулай ук акыл. Аллаһы Тәгалә шушы җыелган бүтән мәгълүматны эшкәртергә, ризык килде, ашказан эшкәртергә тиеш һәм кирәк җирләргә җибәрергә тиеш. Ризык, мәгълүмат килде, акыл хәзер моны эшкәртә. Аллаһы Тәгалә безгә кайбер гыйлемнәрне ачты, ә кайберләрен хикмәте белән яшерде. Үз хузурында яшерен гыйлем итеп калдырды. Күп белгән тиз картайыр дип, безнең бабайларыбыз гыйлемнән кумаганнар, ә кирәкмәгән гыйлемнәрне, кирәкмәгән информациялардан сакланырга чакырганнар. Раббыбыз Аллаһ яшерен гыйлемнәрдә безне казынмаска чакырды. Аларның бер Аллаһта калачагын әйтте. Һәм ул гыйлемнәрне белүнең файдасы түгел. Син аны белсәң, ул сиңа бик зур зыян китерә. Бер генә мисал. Һәрберебезнең кашан үләсе язылган, билгеле. Инна аҗалаллаһи иза җаа ла юаххар. Аллаһ билгеләгән әҗәл килә икән, бер секундка да ул кичектерелми. Үлем фәрештәсе белән ни дә говоришься, ул килә дә ала да китә. Бүтәнебезнең билгеле, ләкин кем арабыздан белә? Үзенең кашан үләсен бербез дә белмәй. Аллаһы Тәгалә акылга бирмәде бу гыйлемне. Моны белеп булмый, бу яшерен гыйлем. Ла я'ламул гайба иллаллаһ. Яшерен гыйлемне Аллаһтан башка беркем дә белми. Ва ла тадри нафсун би айи ардин тамут. Бер җан иясе дә кайда, нинди җирдә үләсен белми. Аллаһ моны ни өчен белдертмәде? Менә күз алдына китерегез әле. Безгә Аллаһы Тәгалә кашан үләсебезне белдертсә. Менә сиңа 20 яшь хәзер, син ир-егет өйләнергә, гаилә корырга дип тырышасың, бер шибәр, иманлы, тәрбияле кызны таптың, менә син аның белән танышасың, Алла бирсә өйләнешәбез, иншалла балалар тудырып, хәерле нәсел тәрбиялибез. Тукта. Син бит 25 яшьтә үләчәксең. Син бит әҗәлең җиткән. Кыз сорый, ә синең әҗәлеңдән дә күпме язылган, ничә яшь? Минекендә 58 ди, ә синеке. Ә син әйтәсең, минекендә 25. Ул кыз сиңа кияүгә чыкмый.
Чөнки 5 елдан ул тол калачак. Әгәр дә ул сиңа фәлән бала тудырып өлгерсә дә, ул аны бер үзе үстерәчәк шул ятим балаларны. Шуңа күрә син үзең дә өйләнмәячәксең, мин тиздән үләчәкмен дип. Үзеңнең дә кәефең булмаячак, көн саен шуны көтеп. Һәм сиңа кызлар да кияүгә чыкмаячак. Ни өчен? Чөнки синең иртәгә бүген үләсең билгеле. Менә шуңа күрә Аллаһ рәхимле. Ул үзенең рәхмәте белән безгә әйтмәде, кайчан, кайда үләсе без бербез дә белмибез. Һәм шуннан да кемдер шуннан да өйләнә дә 25 яшьтә үлеп китә. Ләкин әлхәмдүлиллаһ Аллаһ көч бирә тол хатынга, ятимнәргә ризык бирә, һәм бу егетебезнең нәселе кала. Аның дугашылары кала. Әгәр дә шунда барысы да белгән булсалар, бу берсе дә булмай. Менә шуңа күрә Аллаһның хикмәте, Аллаһы Тәгалә яшерен гыйлемнәрне бездән яшерә. Яшерә җәмәгать, һәм Аллаһ Тәгалә генә белә кемнең кайчан үләсен. Аллаһ Тәгалә генә белә иртәгә безнең белән нәрсә буласын. Аллаһ Тәгалә генә белә кайчан кыямәт җитәсен. Әйе җәмәгать, Нострадамуслар, ниндидер вангалар, һәм шуның ишеләр каядыр карыйлар да, төшләр күрәләр дә, чыгалар да халыкка, менә фәләнче елны дөнья бетәчәк. Бөтен халык чабыша башлый, шау-шу килә башлый. Җәмәгать, Нострадамус түгел, ванга түгел, башкасы түгел. Аллаһның иң хөрмәтле фәрештәсе Җәбраил. Килде Аллаһның иң хөрмәтле мәхлугына, фәрештәләрдән дә зур кем? Сөйкле пәйгамбәребезгә. Һәм сорау бирде: "Мәтәссәга? А когда придет судный час?" диде. Кайчан дөнья бетә диде. Җәбраил сорады пәйгамбәребездән. Пәйгамбәребез әйтте: "Соралучы сораучыдан артык белми" диде. Син белмәгән кебек мин дә белмим аны диде. Алар белми, Нострадамус белә икән. Ниндидер бер күрәзәче, сихерче белә икән. Юк җәмәгать. 124 мең пәйгамбәр Әдәмнән, Нухтан башлап, сөйкле пәйгамбәребезгә хәтлек, кыямәт җитәчәк, дөнья бетәчәк, Аллаһ хузурына кайтачаксыз дип килделәр. Һәм бүген дә аятлар, хәдисләр бар. Кешеләр әйтәләр, без бу әкиятләргә алданмыйбыз дип. Бер әкиятче йокысыннан уянып әйтә дә 2013-тә дөнья бетә дип тотына чабышырга. Җәмәгать, ул безнең бөтенебезгә сынау булды. Күпме мөселманнар юк, кыямәтнең Аллаһ кына белә диделәр, карабылайларын тутырып куйдылар. Шәмнәрен базга тутырып куйдылар. Газовый котеллары янына утын котелларын китереп куйдылар. Үзем күрмәсәм, үзем белмәсәм, ялганчы дип әйтер идегез. На всякий случай. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә ул гына белә киләчәкне, һәм ул хикмәтсез, файдасыз гыйлемнәрдән Аллаһ безне саклады. Аллаһының яшерен гыйлеменә керү, яшерен дөньяларга тыкшыну, шул гыйлемнәрне белем дип үзеңне һәм башкаларны алдарга тырышу, адаштыру, ул динебездә зур гынах, хәтта күферлек булырга да мөмкин. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ безгә, безне дәрәҗәле итә торган, дөньяда бәхетле, ахирәттә җәннәтле итә торган, хәерле, файдалы гыйлемнәр алырга насип итсен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дуга кылган: "Аллаһумма инни а'удhu бика мин илмин ла янфа." Я Аллаһ, сакла мине файдасыз гыйлемнән, ва мин дуаин ла юсма, кабул булмый торган дугадан, ва мин калбин ла яхша, курыкмый торган, тетрәнмий торган йөрәктән, ва мин нәфсин ла ташба, туя белми торган нәфестән ди. Туя белми торган нәфестән, шушы әйберләрдән сакла мине дип дуга кылган. Һәм менә бу гыйлемнәр җәмәгать бүген дә без мөселманнар өчен актуаль булып тора. Без дөрес гыйлем алырга тиеш. Без китап гыйлем алырга тиеш. Бүген мөфтиләребез аят, хәдисләр, зур фақихларның китапларына таянып фәтва бирәләр. Ә безнең бабабыз әйтә: "Мин календарда башкасын укыдым" ди. Кем язган соң ул календарны? Кайсы галим ул календар астына кулын куйган? Мин җавап бирәм шуның өчен ди. Шуңа күрә җәмәгать, менә мин аны кай вакыт әйтәм, мине сүгәләр дә байки ат бабайки дип йөрим мин. Бүген минбәргә менеп кай вакыт анекдот сөйләсәм, күп кешегә күбрәк тәэсир итә. Без менә бу файдасыз гыйлемнәрдән китеп, без нигезле,
хайырлы, файдалы, шыннан да йөрәкләребезне давалый торган гыйлемнәргә кайтмыйча, үзебезнең зур галимнәребезнең гыйлемнәренә кайтмыйча, үзебезнең мәсхаб галимнәренең кайтмыйча. Мин анда тегендә один брат мне сказал диде, монда килеп намаз тәртибен боза. Ул синең один братың тәҗвидне белә микән соң әле? Biz bütünübüz nadan, mında imamlar avul g'ilimli bo'lgan. Şoňa ko'ra jamoat hayırlı, faydalı g'ilimler birsin, faydasız g'ilimlerden saklasın. Barakallahu lana ve lekum fil Qur'anil azim ve nafa'na bil ayati ve zikril hakim innehu huvel gafurur rahim.